Туган авылым, Максабашны сагынудан туган шигырь юлларым. Сагыну. Сагынам сине, туган авылым, бала чагым синдә калды ла. Авылымны калдырып киткән көннән сагыну хисе биләп алды ла. Сагындыра кырлар болыннарың, су буенда үскән талларың, балык тотып йөргән инешләрең, чәчкә җыеп йөргән аланың. Сагындыра дуслар, классташлар, көндә уйный идек бергәләп. Инешеңдә су кыена идек, куып йөри идек күбәләк. Көтү кайткач сыер саклый идек, бик күңелле иде ул чаклар. Туган авылым ямьле су буе, бала чакларымны гел саклар. Авылымны сагынып кайткан сайын, су буйларын урап узамын, тау башларын күздән кичерәмен, сагынам икән хәтта тузанын. Агачлар да картайганнар инде, инешләр дә бигрәк саеккан. Без үскәндәге ям калмаган кебек, очып үтте тик бер сайыскан. Туган якның һәр тыкрыгы якын, су буеның һәрбер почмагы, яшен яшнәп яуган яңгырлары, яңгырдан соң булган пычрагы. Әлеме дә якын хәтта дуслар, сагындыра торган урамым. Бала чакларымны сагынып, су буйларын озак урадым.